Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бөгелмә районында уракка чыктылар. Луч телекомпаниясе оешуга 30 ел. Бу һәм башка темалар хакында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Зур хезмәт куеп үстерелгән уңышны югалтуларсыз сыйфатлы итеп җыеп алу. Бүгенге көндә аграрийлар алдында шундый бурыч тора. Бөгелмә районында уракка 2 атнага алданрак чыктылар. Барысы да һава торышы шартларына бәйле. Корылык сәбәпле игеннәр иртәрәк өлгергән. Бүгенге көндә кырда бер юлы 62 берәмлек техника эшли. Тулырак алдагы сюжетта. Северный Нива Татарстан җәмгыяте игенчеләре икенче көн кырда инвестор арендага алган басуда арпа өлгергән. Әлеге культура елына карап яхшы дип әйтә җәмгыятьнең баш агрономы. Шулай да вакытында яумаган яңгыр уңышка зыян салган. Уңыш быел әзрәк былтыргы белән чагыштырганда гектарыннан 30 центнер чыккан иде. Бер атна эшләячәк без әле биредә 1300 гектар җирдә арпабыз бар. 300 гектар. Кырда 4 комбайн эшли. Алар көнне 120 гектардан артык җирне эшкәртә. Җыелган уңышны Бөгелмәнең 2 номерлы икмәк комбинатына озаталар. Анда арпа культурасының сыйфатын ачыклаячаклар. Барысын да икмәк комбинатына җибәрәбез. Уңышның төп күләме орлык өчен калачак, ә артыгын сатуга чыгарабыз инде. Игенчеләрнең һәр минуты кадерле. Бүтән көч уңыш җыюга юнәлдерелгән. Константин Тугаев бу эштә 10нчы сезонын. Көз җиттеме комбайннан төшми дә. Теләгән кадәр уңышны ала алмауның сәбәбе бер дип әйтә ул. Барысы да һава торышына бәйле. Шуңа күрә игенчеләр уңышны вакытында җыеп калырга ашыга. Яхшы һава шартлары торганда алар кичке сменада да эшли. Рабочий день с 6 часов и Эш көне сәгать 6-дан башлана. Көнгә 15-16 сәгать эшлибез. Соңга кадәр инде. Узган елгы уңыш белән чагыштырып булмый. Гектарыннан 40-ны алайдык. Хәзер 17-18 центнер чыга. Монысын да җыеп алырга кирәк. из-за погоды. Стараемся и это собрать. Арпа уңышын алгач игенчеләр чечевица җыюга керешәчәк. Аннан соң көнбагыш культуралары тора. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Моннан 30 ел элек Әлмәт шәһәрендә Луч телекомпаниясе үз эшен башлап җибәрә. 1991 елның 31 гыйнварында халык депутатлары советы президиумы карары белән Әлмәт шәһәрендә телевизион тапшыруларны оештыру буенча Луч оешмасы төзелә. Алсу Амирова безнең телекомпания еллары буенча кыска сәяхәткә чакыра. Бүген Луч телекомпаниясе 480 меңнән артык яраткан тамашачысына оператив һәм актуаль мәгълүмат күтәренке кәеф бүләк итә. Нефтьчеләр төбәгендәге беренче телевизион каналга нигез салучылар булып Илсур Хисметдинов, Владимир Лавущенко, Алексей Баганов, Алексей Соболев, Геннадий Маслов, Нурия Вәлиева, Марина Коновалова, Клара Булатова, Илдар Бектимиров, Марат Мөхәммәтшин һәм башка үз эшләренең фидакарьләре тора. Зәңгәр экраннар аша ил көн хәбәрләрен яктыртучы Әлмәт шәһәре һәм гомумән республикабызның көньяк көнчыгышы тормышы турында бәян итүче новости день за днем, җимгә, Ислам нуры, Спорт Тайм һәм башка даими тамашачылар күңелен яулаган тапшырулар чыга. Телекомпания яшьтәше булган җимгә тапшыруның алып баручысы Нәфисә Сабирҗанова үзенең телевидениедәге тәүге адымнары турында истәлекләр белән уртаклашты. Җимгәгә танылган шагыйрә Татарстанның халык язучысы Тукай премиясе лауреаты Клара Булатова нигез сала һәм тапшыруны нәкъ менә Нәфисә ханымга йөкләп калдыра. Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Тагы да бер хәерле җимгә белән сезне. Ул вакытта мин Сөләй мәктәбендә укытып йөргән чак, шагыйрә Клара Булатова үзе мине эзләп мәктәпкә килде. Без аның белән таныштык, дуслаштык, һәм дә инде күпмедер вакыттан соң үзе Клара апа 10 ел дәверендә алып барган җимгә тапшыруын миңа алып баруны тәкъдим итте. Һәм инде ул үзе лаеклы ялга китү ниятен белдерде. Мин әлбәттә озак кына ризалык бирмәдем, курку, чөнки икеләнү хисләре кичердем, чөнки инде укытучы эшен, журналист хезмәтенә, мәктәпне телевидениегә алыштыру миңа калса башка сыймаслык хәл иде. Гомумән Луч телекомпаниясын үз эшенең осталары булган журналистларны әзерләүче кадрлар үзәге дип әйтергә була. Лучта чыгучыларны бүгенге көндә республика телеканалларында, матбугат хезмәтләрендә күреп була. Луч телекомпаниясына мин 2001 елны килдем. Студент идем әле, эшкә кереп урнаштым. Аягымдан ныклап басып тора торган журналист булып әверелүем белән
Мин шушы Луч телекомпаниясының базасына, шушы Луч телекомпаниясының коллективына бик рәхмәтле. Биредә мин 12 еллап эшләп газетка киттем. Ләкин уларда минем тапшырулар монда архивта чыга тордылар. Шуңа күрә мине күргән, мине белгән һәм яраткан тамашачылар мине шушы Лучта гомер буена эшләттерән журналист дип кабул итә. Бүгінгі көндә Луч телекомпаниясында яңа рышчыры. Татнефть компаниясы ярдәме белән аның икенче сулышы ачылып, телекомпания үз тамашачыларын яңа кызыклы тапшырулар белән синдерә. Март аенда беренче мәртәбә татар телендә яңалыклар вакыты тапшыру эшли башлады. Майдан тамашачыларын иртәләрен «Твои лучше утро» тапшыру бизи. Авыл тормышын яктыртучы «Сельская жизнь» тапшыруы, хокук өлкәсе буенча хезмәт һәм канун һәм башка тапшырулар каналыбызның файдалы һәм кызыклы бизәгенә әверелде. Быелдан республикабызның көньяк-көнчыгышы тормышын яктыртырга Бөгелмә һәм Азнакай шәһәрләрендә эшләп килүче үз корреспондентларыбыз ярдәм итә. Сезне барлык Азнакайлылар исеменнән чын ихластан бүгенге матур бәйрәм белән Луч телекомпаниясының 30 еллык юбилее белән тәбрик итәбез. Нык сәламәтлек, илһам, бетмәс төкәнмәс энергия, иҗади эзләнүләр теләп калабыз. Уңышлар сезгә. Апрель айынан бирле без инде Луч Әлмәт телекомпаниясе өчен эшлибез һәм сюжетларны төрле темаларга язабыз. Бу инде авыл хуҗалыгында, мәктәпләрдә, балалар бакчаларында, шулай ук мәдәниятебезне дә калдырмыйбыз. Якташларыбызның инде язмышлары турында сюжетлар ясап җибәрәбез. Эшебезне яратабыз инде. Үзебездә телевидениедә ябылгач Бөгелмәлеләр борчылган иде. Хәзер инде алар безне көтеп каршы алалар һәм безгә рәхмәтләр әйтәләр. Без Луч телекомпаниясе сезгә тугры тамашачыларыбызга безнең белән булуыгыз өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Әле тагын озак еллар бергә эшләргә дигән ният белән янабыз. Алсамиров, Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген без котлаулар кабул итәбез. Иртәнге 6-дан бирле каналыбызда бәйрәм эфиры. Коллективыбызны һәм әлбәттә инде тамашачыларыбызны 30 еллык юбилей уңаеннан район башлыгы Тимур Нагуманов котлады. Көн дәвамында шулай ук безгә партнерларыбыз да кушылып торды. Эфирда ветераннар белән әңгәмә, телекомпанияда үз тапшыруларын чыгарып килүче автор-журналистларны микрофонның икенче ягыннан күреп булды. Шул ук вакытта киң кырлы эшчәнлек алып барган фидакар хезмәткәрләрне Татмедиа масса күләм коммуникациялар республика агентлыгыннан да котладылар. Бүләкләрне телекомпания директоры Вячеслав Муравцев тапшырды. Бүләкләнүчләр исемлегендә Вячеслав Александрович үзе дә бар. Яңалыклар вакытыннан соң бәйрәм эфиры дәвам итәчәк. Ул бүген кичке 10-га кадәр барачак. Безнең белән калыгыз. Юбилей көненең төп вакыйгаларының берсе Луч телекомпаниясының Золотой голос Альметьевска Әлмәтнең алтын тавышы вокал проектына йомгак ясау һәм җиңүчеләрне бүләкләү. Золотой голос Альметьевска Әлмәтнең алтын тавышы Луч телекомпаниясының 30 еллыгына багышланган уникаль проект. 35 якты лаеклы талантлы катнашучы, 4 дәртле чыгарылыш һәм бар тик гадел тавыш бирүгенә бәйге әнә шул калыпларга салынып барлыкка китерелде. Мизгелләр кебек кенә узаларда китәләр шул ияре бер-берсенә. Әлеге проектта зур сәхнәдә чыгыш ясарга хыялланып та кыймый йөрүчеләр катнаштылар. Конкурсны оештыручылар нәкъ менә шундый моң ияләрен, үзебезнең халык җәүһәрләрен табарга теләделәр. Башкаручылар тамашачыларга инде билгеле композицияләр яки үзләре иҗат иткән җырлар бүләк иттеләр. Ашка саллар игеле хурлыкларын шәйин ясый кубыныгасы. Конкурс барышында җиңүчене сайлау форматына үзгәртү кертелде. Профессиональ жюри 35 катнашучы арасыннан 10 финалистны сайлап алды. Әлеге жюри арасында Ялкын вокал студиясы җитәкчесе Юлия Бондаренко, саунд-продюсер, композитор, аранжировщик, татар җыры, милли премия, TMTV премияләре иясе Артур Зималетдинов, Тукай исемендәге премия лауреаты, композитор, автор башкаручы Роберт Андреев, күп санлы фестивальләр лауреаты, популяр җырчы Рәйлә Маннанова һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, шагыйрә Нәфисә Сабирҗанова.
10 финалист билгеле булганнан соң төп 3 җиңүче сайланды. Аларга кыйммәтле бүләкләр каралган иде. Бүләкләрне даими партнерларыбыз, реклама бирүчеләр, бер сүз белән әйткәндә, Луч телекомпаниясенең дуслары әзерләде. Проектның генераль иганәчесе Гаилә сәүдә үзәге, рәсми иганәчеләр домашняя коллекция для душа и души кибетләре, новая стоматология клиникасы, вариант җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте, Триумф мебель салоны, Җиңү мебель фабрикасы, шулай ук партнерлар Цветы на шоссейный, Лея трикотаж һәм инструменты мотоблоки кибете. Мәгълүмати ярдәмне Знамя труда, Әлмәт таңнары газетлары һәм Постройка плюс журналы күрсәтте. Җиңүчеләр дип 3нче урында Павел Матвеев, 2нче урында Юлия Фомина танылды. 1нче урынга Роза Халиуллина лайык булды. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Токиода 32нче җәйге Олимпия уеннары дәвам итә. Ветераннарның фитнес очрашуы узды. Ял көннәрендә әлмәтләрне нинди чаралар көтә? Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Токиода 32нче җәйге Олимпия уеннары дәвам итә. Россия спортчылары 7 көн эчендә барлыгы 33, соңгы 2 көндә 14 медаль яулады. Команда ярышларында алтын яуладылар. Рапирачылар Инна Дереглазова, Лариса Коробейникова, Марта Мартьянова һәм Аделина Загидуллина. Атучы Виталина Бацарашкина һәм йөзүче Евгений Рылов бүген үзләренең 2нче алтын медальләрен яулады. Көмеш китерүчеләр, йөзүчеләр Мартин Малютин, Иван Гирев, Евгений Рылов һәм Михаил Довгалюк. Академик ише буенча Анна Прокатень, Василиса Степанова һәм Елена Арябинская. Җәядән ату буенча Елена Осипова. Баскетболчы хатын-кызлар Юлия Козик, Анастасия Лагунова, Ольга Фролкина, Евгения Фролкина һәм иратлар Александр Зуев, Илья Карпенков, Кирилл Песклов һәм Станислав Шаров. Бронзовый медаль ияләре дзюдоистлар Мәдинә Таймазова, Нияз Ильясов, гимнастлар Никита Нагорный, Ангелина Мельникова, йөзүче Климент Колесников. Әлмәттә Россия Федерациясе спорт министрлыгы, Россия триатлон федерациясе, Татарстан Республикасы триатлон федерациясе һәм Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты 29 июльдән 1 августка кадәр триатлон буенча Россия беренчелеге ярышлары уздыра. Анда Россияның 28 төбәгеннән 300-гә якын спортчысы катнаша. 13-17 яшьлек егетләр һәм кызлар арасында Россия беренчелеге 2-4 октябрьдә Төркиядә узачак 2021 елы Европа беренчелегенә сайлап алу булып тора. Кичә кич Татарстан Республикасы триатлон федерациясе бүгеннән судья булучылар өчен семинар уздырды. Аларга триатлонның төп кагыйдәләрен аңлаттылар. Триатлонның нәрсә икәнен, ничек уза, аны ничек хөкем итәргә һәм барлык дисциплиналар буенча триатлонны ничек узарга тиешлеге турында сөйләделәр. Александр Яковлев сүзләренчә, һәр теләге булган кешегә теркәлү һәм килү мөмкинлеге тудырылган булган. Медицина көллиятеннән спортка катнашы булмаган оешмадан килүчеләр, спорт белән шөгыльләнмәүчеләр дә килде, ди Татарстан Республикасы триатлон федерациясенең башкарма директоры. Әлмәт шәһәрендә 15-17 яшьлек егетләр һәм кызлар арасында Россия беренчелеге директоры Александр Яковлев. Мы рассказываем, что такое. Без аларга фақат триатлонның нәрсә икәнен белсеннәр өчен генә семинар уздырабыз. Әлбәттә, алар ярышларда өлкән судьялар булмаячак. Алар судьяларның ярдәмчеләре булыр мөгаен. Ләкин вакыт узу белән алар тәҗрибә туплаячаклар. Безнең башка төбәкләрдән килгән судьяларыбыз да бар. Булар халыкара категориялы, бөтен Россия категориясендәге судьялар. Мөгаен семинарга килүчеләр аларның ярдәмчеләре булыр. Башка төбәкләрдән килгән 28 судья хәбәр ителгән иде. Ә семинарга 30 катнашучы теркәлде. Сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр. Азнакай районында спортны яраталар. Татнефть гамәви җәмгыяте ярдәме белән төзелгән бассейн мәйданында уздырылган спорт чарасы моның ачык дәлиле. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Азнакай районы спортны үстерү һәм аның нәтиҗәлелеген арттыру буенча республикада иң алдынгы районнарның берсе булып санала. Моны даими рәвештә уздырылган ярышларда, турнирларда яулаган казанышлары, җиңүләре дә күрсәтә. Соңгы елларда спорт үсешенә игътибар тагын да артты. Татнефть гамәви җәмгыяте ярдәме белән төзелгән бассейнны азнакайлылар гына түгел, тирә-яктагы район халкы да бик яратты. Биредә бик теләп волейбол, футбол уеннары уйныйлар, төрле ярышлар үткәрәләр. Шушы көннәрдә монда пляж футболы турниры узды. Турнирда 5 команда, спорт идарәсе, хакимият, күрше Башкортстанның Туймазы районы, яшь эшмәкәрләр һәм Азнакайның футбол буенча җыелма командалары катнашты. Уеннар бик кызу төстә баруын җанатарлар да бик теләп күзәттеләр.
Нәтижәдә беренче урынны Азнакайның хакимият командасы, икенче урынны спорт идарәсе, өченчене хакимият командасы яулады. Спортның сәламәтлек нигезе булуы моның ачык дәлиле. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгін қолабызның Татарстанның нефтіне 60 еллык исемендәге шәһәр паркында ветераннарның фитнес очрашуы узды. Ветераннар Татнефть компаниясе профсоюз әгъзалары җырлы биюле спорт чарасын без дә күреп кайттык. Очрашуга Әлмәт профсоюзы әгъзалары гына түгел, Түбән Кама, Бөгелмә, Лениногорск, Азнакай һәм Алабуга вәкилләре дә җыелды. Кунакларны ветераннар советы үзенең флешмобы белән каршы алды. Бу чараларга без гел йөрибез, 65 яшьтән зур пенсионерлар безнең группага күп йөри, ди Гүзәл Идрисова. Әлбәттә, ул бит кеше күпме йөри кешеләр арасында, күпме катнаша, алар күбрәк бит үзләренә исәнлек ала, дәртләнә, кайфләре дә күтәрелә, яшисе дә килә, самое главное, яшисе килә. Шундый мәҗлесләрдә йөргәчтен, катнашкачтын. Актив пенсионерлар үзләре генә килмәгән, алар оныкларын да үзләре белән алган. Оештыручылар балалар өчен дә төрле чаралар караган. Бу чара безнең бүген генә түгел, ул план нигезендә үткәрелә. Бу чаралар барысы да шушы безнең пенсияга чыккан өлкәннәребезне сәламәт тоту өчен шуңа юнәлгән бу һәм аларның үзләрен кызыксындыру. Менә үзеңнең сәламәтлегең турында үзең кайгыртмасаң, бүтән кеше килеп сиңа сәламәтлек теләргә могут, но ул тормышка ашмый үзең эшләмәсәң. Менә шуны аңлатып чакырабыз. Но кызганычка каршы бик аз кеше килә. Инде идән чыкмыйлар. Кеше лаеклы ялга чыккач югала ул, без инде кешеләрне берләштерергә тырышабыз, ди Әлмәтнефть газ цехы ветераннар советы рәисе Миннур Вадигуллина. Спорт гумырны озынайта, исәнлек бирә, ничек оештыра. Пенсионерларны онытмыйлар, пенсионерларны хөрмәт итәләр. Чтоб ниләргә, начальникларга, предприятиеларга бик зур рәхмәт. Безнең Елховнефть ветераннар советында бүгенге көндә 945 пенсионер, арасында 2 сугышта катнашучы, 11 тыл хезмәтчәне, 184 сугыш чоры баласы, 5 тыл хатын. Берсен дә игътибарсыз калдырмыйбыз, ди Елховнефть ветераннар советы рәисе урынбасары Фәридә Минибаева. Безнең оешмадан бүген 25 кеше килде. Профсоюз комитетына Татнефтьнең безнең бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Шундый организовать иткән шундый ниләрне. Эш атнасы бик тиз үтеп китте. Алда яллар көтә. Алар спортлы һәм җыр биюле булачак. Тулырак Фирая Юнусова. 31 июль һәм 1 август көнне нефтчеләр башкаласында яшәүчеләрне һәм калабыз кунакларын, спорт чаралары, интерактив зоналар, балалар өчен мәйданчыклар, чакырылган артистлар һәм башка бик күп төрле чаралар көтә. Үзәк балалар китапханәсе мәйданчыгында иҗади мастер-класслар, шулай ук Казан шәһәренең кино вакыты төркеменнән кино күрсәтеләчәк. Кичке 5-тән 8-гә кадәр шәһәр халкын драма театры каршындагы мәйданда театр артистлары катнашында һәм шулай ук Татарстан Республикасының популяр җырчысы Рөстәм Насыйбуллин башкаруында концерт программасы көтә. Шәй ишегалды скверы яшь талантларны, җырчыларны, рәссамнарны кунакка чакырып кала һәм 17 сәгатьтә имбирный бум дип аталган кулинар мастер-класска дәшә. Нефть институты янындагы скверда Камертон группасы чыгышы, Яшьлек Каракус скверында да, Сәламәтлек паркында да балалар өчен күңел ачу программасы, тере музыка белән концерт булачак. Шулай ук 31 көнне юбилейный стадионында кичке 9 яртыдан 10 яртыга кадәр күмәк буздашуы каралган. 1 август көнне шәһәр пляжында 12 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр бик күңелле программа көтелә. 31 июльдә һәм 1 августта шәһәребездә триатлон буенча балалар лигасы республика ярышлары узачак. Алар шимбә иртәнге 8-дән 17:30 сәгатькә кадәр, якшәмбе 8-дән 12-гә кадәр үтәчәк. Ярышлар үткәрү белән бәйле рәвештә Шевченко урамы буенча хәрәкәтне ябу планлаштырыла. Төзүчеләр проспектыннан башлап базовый урамы киселешенә кадәр 31 июль шимбә 6 сәгатьтән 17:30 сәгатькә кадәр, 1 август якшәмбе көнне 6 сәгатьтән 14 сәгатькә кадәр юллар ябылуда була. Ял көннәрегез күңелле һәм файдалы үткәрү өчен оештырылган мөмкинлектән һәркем файдалана ала. Фирая Юнусова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.